Туры пычмаклы эш пычмакларының үзлекләрен кулланып, мәсьәләләр шишүгә күчик. Беренче мәсьәлә. Ц пычмагы туры булган туры пычмаклы АБЦ эш пычмагында А түбәс янындагы тышкы пычмагы 120 градуска тигез. АЦ һәм АБ якларының суммасы 18 см. АЦ һәм АБ якларын табарга. Мәсьәләнең шарты буенча АБЦ туры пычмаклы эш пычмагы бирелгән. Ц пычмагы 90 градуска тигез. БАД тышкы пычмагы 120 градус һәм АЦ һәм АБ якларының суммасы 18 см-га тигез. АЦ һәм АБ якларын табарга. 120 градуслы БАД пычмагы БАЦ пычмагы белән чиктәш. Чиктәш пычмакларның суммасы 180 градуска тигез булганлыктан, ягъни БАЦ пычмагы кушам пычмак БАД 180 градуска тигез. БАЦ пычмагы 180 алам 120 градус. Ягъни БАЦ пычмагы 60 градуска тигез килеп чыга. Туры пычмаклы эш пычмакларның беренче үзлеген куллансак, Б пычмагы 30 градуска тигез була. Ягъни 90 градустан 60 градусны алсак, Б пычмагы 30 градуска тигез булды. Туры пычмаклы эш пычмакларның икенче үзлеген куллансак, 30 градуслы пычмакка каршы ятучы АЦ катеты АБ гипотенузасының яртысына тигез. Шулай ук мәсьәләнең шарты буенча АЦ һәм АБның суммасы 18 см-га тигез дип бирелгән. АЦны без АБ аша күрсәттек. Ягъни 2дән 1 АБ кушам АБ тигез 18 см. 2дән 1 АБга 1 АБны кушсак, 1,5 АБ 18 см-га тигез килеп чыга. Моннан АБны 18-не 1,5-ка бүлеп тапсак, 12 см килеп чыга. Демәк, АБ ягы 12 см-га тигез. АЦ ягын табасы калды. АЦ ягын бу тигезлектән табарга мөмкин. Ягъни АЦ кушам АБ 18 см. АЦ кушам 12 тигез була 18. АЦ ягы 18-дән 12-не алганга тигез. Ягъни 6 см. Демәк, АБ ягы 12 см-га тигез, АЦ ягы 6 см-га тигез булды. Икенче бирим. Огының 15-нче мәсьәләсе. Туры пычмаклы эш пычмакның бер кысынкы пычмагы 23 градуска тигез. Икенче кысынкы пычмагын табыгыз. Җавапны градусларда бирегез. Туры пычмаклы эш пычмакның беренче үзлеге буенча ике кысынкы пычмагының суммасы 90 градуска тигез. Ягъни 23 градус кушам пычмак 1 тигез була 90 градус. Бер пычмагын табу өчен 90 градустан 23 градусны алсак, эзләнүче бер пычмагы 67 градуска тигез килеп чыга. Җавап 67. Өченче мәсьәлә. Егының база өлешендәге 15-нче бирим. АБЦ эш пычмагында АЦ һәм БЦ яклары 4-кә тигез, Ц пычмагы 30 градус. АH биеклеген табарга. Мәсьәләнең шарты буенча АБЦ тигез янлы эш пычмагы бирелгән. Һәм БЦ ягына AH биеклеге үткәрелгән. Демәк, CAH эш пычмагы туры пычмаклы. Туры пычмаклы эш пычмакта С пычмагы 30 градуска тигез. Туры пычмаклы эш пычмакның 30 градуслы пычмакка каршы ятучы AH катеты АЦ гипотенузасының яртысына тигез. АЦ үз чиратында 4-кә тигез, демәк, 2дән 1-не 4-кә тапкырласак, AH 2-гә тигез килеп чыга. Җавап AH 2.
Туры пішмақлы үшпішмақлар һәм аларның үзлекләре темасы буенча практик өлешебез тәмам. Киләсе онлайн дәрестә очрашуларга кадәр сау булыгыз.